төп белгечлегем буенча әдәбият тарихчысы. Электән алып үзебезнең төрки-татар әдәбиятын соңгы дәверләргә кадәр өйрәнгән кеше, аның багланышларын хәзер шушыннан, бигрәк тә теге нидә, гарәп, фарсы, төрки әдәбиятлары белән, әмма параллель рәвештә, янәшә рәвештә кайбер башка проблемалар белән дә шөгыльләнәм. Мин 1990 нчы елны Финляндиядә Югары белем министрлыгы СССРның ул вакытта шуларның ние буенча инде шулар җибәргәннәр өч айлык командировкага. Шул вакытта менә мин мөһаҗирлектәге татарлар, аларның әдәбияты, мирасы белән ныклап өйрәнә башладым. Анда ничектер инде үзеннән-үзе кереп китте. Анда безнең милләттәшләребез дә күп кенә шундый басмалар сакланган. Аннан соң инде ул Хельсинки университетының китапханәсендә, архивларында дөнья кадәр материал, шуннан мин чумдым. Һәм инде шуннан әкренләп-әкренләп менә мөһаҗирлектәге безнең әдәбиятыбыз, аның ниләре, анда газет-журналлар хакында материаллар бастыра килдем. Бу минем янәшә рәвештәрәк барды. Әлбәттә, иң беренче чиратта Гаяз Исхакыйга. Гаяз Исхакыйның мөһаҗирлектәге иҗаты. Минем бер алтмышлап-җитмешләп мәкаләм бар. Аның шушы публицистик язмаларын кайберләрен бастырдым. Һәм инде ике монографиям дә бар. Аңа мөнәсәбәтле рәвештә менә газета, аның теге Гаяз Исхакыйның бит Яңа милли юлы бар. Аннан тыш хәзер нидә Япониядә чыккан Яңа япон мөхбире бар. Аннан соң нидә чыккан Германиядә чыккан Азат Ватан журналы бар, Төркиядә чыккан Казан журналы һәм башкалар. Шушыларны өйрәнә башладым. Һәм шушында бик кызыклы бер картинага безнең милләттәшләребез читкә киткәннәр, аларны без инде шартлы рәвештә генә мөһаҗир дип әйтәбез. Аларның күпчелеге шушы үз ватаннарында ук инде иҗат әһле буларак өлгергәннәр. Гаяз Исхакыйлар, Хөсәен Габдүшләр, башкалар, башкалар хәзер. Һәм алар инде яңа шартларда иҗат иткәннәр. Һәм аларның менә шунысы ниләрдә, безнең бит менә совет чорында шулай була. Егерменче йөз башында безнең милли азатлык хәрәкәте, милли дини идеялар үзәккә куелган әдәбиятның Тукай иҗатында башка да. Ә инде Октябрь инкыйлабыннан соң болар инде бездә туктатылды диярлек. Анда милләт темасына, дин темасына, башкасына сөйләшергә мөмкинлек булмады. Әмма шушы егерменче йөз баштагы традицияне безнең шушы чит илләрдә калган милләттәшләребез, язучылар дәвам иттерә. Моның, әлбәттә, күркәм мисалы Гаяз Исхакый. Аннан соң инде Хәсән Хәмидулла, Хөсәен Габдүш, аннан инде Садри Максудый һәм башкалар. Менә шушыннан. Һәм менә кызыклы менә шушыннан инде бара. Аларның публицистикасында, әдәби әсәрләрендә, шигырьләрендә, поэмаларында. Менә без әйтәбез икән, нинең узган гасырның 80 нче елларында, 90 нчы елларда милли күтәрелеш булды. Бу бит юкка гына түгел. Һәм менә шушына егерменче йөз башындагы традицияләр бездә өзелеп кала язган. Менә шушы безнең мөһаҗирләр, мөһаҗирлектә каләм әһелләре дәвам иттереп үстерделәр. Һәм менә шул нигездә без 90 нчы елларны милли тормышыбызда шактый зур уңышларга ирештек. Һәм менә шушылар арасыннан мин инде берничәне махсус теге агай Исхакыйдан менә нидә бар иде. Нигә Минһаҗ ага Исмәгыйли, Шыгырданны кул хәзер шушына, аннан тыш мин өйрәнгәнем Хәсән Хәмидулла, аннан тыш инде теге Сания Гыйффәт һәм Хөсәен Габдүш, менә шушылар арасында Шиһап Нигъмәти. Мин аны Шиһап Нигъмәтине ишетеп беләм. Аннан тыш инде аерым менә әсәрләр, үземнең шушындый мәкаләләрдә аерым шигырьләрен урнаштырганым бар. Казан журналында басылганы бар аның. Аннан тыш 1952-53 елларны Мюнхенда чыккан Азат Ватан журналында шигырьләре генә түгел, башка әсәрләре. Һәм менә шушы зат инде 1953 елда Мюнхен шәһәрендә үзенең шигырьләр китабын чыгара. Ул калын түгел ул китап. Хәзер нидән инде анда шул күпмедер анда ничә 69 бер шигыре тупланган. Менә минем шушы шигырьләрне ничектер инде халыкка җиткерәсе килде. Ул бит ни әйтсәң дә менә безнең мирас. Аның теге мондагы кеше язганмы, тегендәме, үзебезнең татар телендә язылган. Аннан тыш инде хәзер аның идеялары менә шушыннан безгә аваздаш. Һәм анда менә шушы кешенең язмышы, читтәге, һәм аларның үзәгендә куела инде менә шушы мөһаҗирлектә кешенең туган җиренә мөнәсәбәте. Туган җирне сагынулары, җирсү, аның менә шушыннан аның елгаларын башкалар төшләрендә күреп уянам ди хәзер. Әлбәттә, теге күбесе концлагерьлар, лагерьларда, төрмәләрдә азап чиккән, аннан соң инде Идел-Уралларда катнашкан, ләкин барыбер адәм баласы бит. Менә шушы ниләр, фикерләр аларны миңа ничектер дулкынландырды. Аннан аның аларда, әлбәттә, аның иҗатларында менә Илдәге менә Шиһаб Нигъмәти, мин карап тордым, бу шигырьләр китабында анда милләтләргә, урыска да бер тел теш тидерү юк. Анда системаны гаепли. Менә ниләрдән совет системасы, шушындый партияне гаеплиләр, хәзер шундый тәнкыйтьлиләр инде. Ул шулай, ул вакытта булган һәм соңрак бит шунысы кызык, безнең илдә аларны тәнкыйтьләргә мөмкинлек булмады. Ә 80 елны, 90 елларны инде без хәзер ачыктан-ачык теге вакытта безнең мөһаҗир шушындый каләм әһелләре тәнкыйтьләгәнне без инде монда хәзер үзебез ачыктан-ачык тәнкыйтьлибез. Менә алар шул вакытта ук шушыны башлаганнар. Һәм менә Шиһаб Нигъмәти. Аннан соң тагын бер кызыклы ягы бит әле. Менә безнең татар дөньясы. Татар дөньясын без кайвакыт менә шуннан ни генә Татарстан белән генә тиңлибез. Бит татар дөньясы шушыннан ул теге зур майданнарны биләгән һәм инде Татарстан шушы тарихи ватанның бер кечерәк кенә өлеше. Безнең татарлар Себердә дә, Астраханда, Оренбургта, башка җирдә дә. Һәм менә шушыларның инде бер өлеше Көнбатыш Себердә. Көнбатыш Себер татарлар дип әйтү шартлы рәвештәрәк инде. Себердәге милләттәшләребез. Һәм менә шуның вәкиле ул. Шунда теге Табул төбәгендә 1912 елны туган ул. Хәзер шушында нидә укыган, Свердловский татар педтехникумында, аннан соң мәктәптә эшләгән, аннан сугышка алынган, менә шушындый. Һәм менә кызыклы, аннан соң хәзер тагын әле бер аның ние бар, иптәше, шушы чордашы, анысы тагын Исфәндияр Ишкай дигән. Исфәндияр Ишкай 1908 нче елгы, аннан шул нидә укыган, Свердловскида педтехникумда укыган, аннан соң Оренбургта татар институтында татар бүлегендә укыган. Менә Шакир ага Абилов бар иде безнең. Шакир ага Абилов шушы Исфәндияр Ишкай белән аралашуларын сөйләгән иде. Һәм аннан инде әсирлеккә эләгеп, лагерьлар 1948 нче елны Исфәндияр Ишкай Төркиягә күчеп китә. Төркиядә өч китабын чыгара. Аннан башка мәсьәләләр. Менә ул тагын кызыклы язмыш. Һәм аннан менә бу шигырьләрнең кайсы татарны алар ни дип карый? Менә бер үзләре Себердән чыксалар да, тар гына кысага түгел, бөтен татар дөньясын, Иделне дә, Агыйделне, башкаларын да менә татар дөньясы. Шуның вәкиле буларак чыгыш ясыйлар. Һәм аннан менә аларның ниләрендә, әсәрләрендә безнең теге халкыбызга хас булган, аның сүз сәнгатенә, җырларына хас булган, аның әкиятләренә хас булган мотивлар, сурәтләр татар телендә язганнар. Менә шушы ягыннан, әлбәттә, теге карашлар төрле булырга мөмкин. Мин анда кереш мәкаләдә аларны күрсәттем. Ләкин бу факт, безнең милли телебездә, татар телендә язылган, алар инде кимчелекләр, аерым кимчелекләр алар булган, без аларны белергә тиеш. Инде әгәр дә килешмәгән як бар икән, аларны без мөнәсәбәтебезне ачыктан-ачык менә шуны белдерергә тиеш. Менә шушыларны күздә тотып, мин инде аны башта нигә язган, элегрәк монда турырак яздым. Хәзер нигә менә Уйладык тагын аерым китап рәвешендә. Мин бу китапны хәзер шушыннан кечерәк кенә китап, үземнең теге тордым да, мин әйтәм, бу җыелган, безнең мираста басылды ул. Мин әйтәм, туплап бирим әле. Анда мираста безнең берничә үрнәген генә. Шуннан без чыгарган идек, аны менә хәзер безнең Мәскәүдәге ниләребез, татар штабы вәкилләре күреп алганнар да аны хәзер шушыннан без моны нитәбез. Бу кызыксындыра безнең татар дөньясын. Төмәнгә дә, Табылга да җибәрергә, башка урынга. Аны өстәмә рәвештә менә шунда 200 гә заказ биргәннәр дә, менә хәзер шушы 200 бу миңа бәйсез рәвештә алар инде менә шуны чыгарганнар үз хисапларына. Менә шушындый бүгенге чара. Фатыйх абый, бер генә сорау кыскача гына. Бүгенге көн күзлегеннән караганда, менә шушы шәхес, герой, Татар дөньясы өчен кайсы ягыннан әһәмиятле ул? Иң, иң, иң әүвәл әле менә ул шушыннан безнең татарның вәкиле, укымышлы вәкиле ул хәзер. Катлаулы язмышлы. Без аларның язмышлары кайбер карашлар белән килешергә килешмәскә мөмкин. Ул үзәктә менә үзенең татарның вәкиле булып чыгыш ясый. Аның өчен менә шундый үз халкын бәхетле итәсе килә. Аны ирекле итәсе, хөр итәсе килә, бәхетле итеп яшәтәсе килә. Менә шушы ягыннан безгә авазлаш. Шушы ягыннан авазлаш.